Казанда Пушкин исемендәге үзәк ачылганга әле бер генә ел, ләкин даны еракларга таралырга да өлгерде. Чөнки үзәктә милли мәдәниятне тирәнтен аңлаучы һәм аны киләчәк буынга үтемле итеп таныта, өйрәтә белүче хезмәткәрләр эшли. Тиздән Болдин көзенең 190 еллыгын үткәрергә җыенсалар, күптән түгел биредә 11-нче төбәкара конкурс нәтиҗәләре буенча без уенчык ясадык күргәзмәсе ачылды. Ә кемнәр уенчык ясаганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Пушкин исемендәге мәдәният үзәгендәге әлеге күргәзмәгә аеруча мәктәп укучылары бик яратып йөри. Ә курчакларның нинди генә юк, иң мөһиме аларны балалар ясаган. Конкурс таләпләре буенча анда төрле яшьтәге кешеләр катнаша алган. Шуңа да күргәзмәдәге катлаулырак композицияләр мәктәп укучыларының остазлары эше. Бик күп монда төрле курчаклар бар, монда иң яратканын да сайлап булмыйдыр. Бөтенесе матур, бөтенесе кызыклы, алар бөтенесе белән дә уйнап була. Без уенчык ясадык конкурсы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Татарстан Республикасының Рус милли мәдәни берләшмәсе Александр Пушкин исемендәге мәдәни үзәк Казан шәһәренең Рус фольклоры үзәге тарафыннан оештырылган. Курчак ясау бәйгесенә әле шушы көннәрдә генә йомгак ясалды. Bütün халык, bütün оешмалар йокыдан торган сыман, хәзер вакытта көн сайын үзгәрелә төрле чаралар. Һәм мин уйлыйм, ул бик күңелле, без бу хәлгә бик шатланабыз. Бу бәйгегә килгәндә, шуннан да ул инде 11-нче тапкыр үтә. Һәм әйтеп була, аның географиясе, катнашучылар саны елдан-ел арта бара, чөнки һәр конкурс, һәр бәйге 11 ел булмый. Димәк, безнең максатыбыз, мин уйлыйм, киләчәктә дәрәҗәсен тагын да үткәрергә, бәлки аны халыкара ясарга. Мин уйлыйм, без аны эшләй алырбыз. Күргәзмә залында барлыгы 100дән артык курчак урын алган. Алар барысы да төрле материаллардан һәм төрле техникада эшләнгән. Пушкин исемендәге үзәктә курчак күргәзмәсе 18 октябрьгә кадәр дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.